Айрылышкан парлар яңадан кавышырга мөмкин. Ләкин талак айрылышу ике төрле була. Беренче очракта талак атала риҗигый дип, ягъни кайтарыла торган талак. Мәсәлән, әгәр дә син хатыныңа бер генә тапкыр яки ике тапкыр гына айрам дип әйтсәң, яки талак дип әйтсәң, бу очракта ул хатын кызны 3 ай эчендә талаксыз, никахсыз кайтарырга була, 3 айдан соң никах белән кайтарырга була. Әмма әгәр дә син 3 тапкыр яки аннан да күбрәк хатыныңа талак дип әйтсәң, бу очракта ул талак инде бөтенләйгә айрылу дип атала. Талак бәин. Әгәр дә яңадан шул хатын белән кавышасың килсә, ул хатын кыз башка ир кешегә кияүгә чыгарга тиеш. Аның белән күпмедер вакыт торырга, аларның булырга тиеш якынлыклары, һәм аннан соң аның белән айрылганнан соң син шулай гына аны кайтарып ала аласың.